Янсыра районында автоклуб кулланылышка инде. Мәдәният милли проекты секторында ошы көндәрдә районга күп функциялы мәдәни корылма барып етті. Янсыра районы хакимияте башлыгы Дәмин Юланов менән ошы хакта тулырак һөйләшәбез. Хәерле иртә, Дәмин Маратулы. Хәерле иртә, хөрмәтле телевизор караучылар, хәерле иртә, сәлам программаһы. Хәйле иртә, ишетүгезгә бит шатбыз һәм ихлас күңелдән котлайбыз. Һәм автоклуб, ул нимә ул һәм районыбызда был беренче автоклубмы? Рәхмәт котлауыгыз өчен. Әлбәттә бик шатбыз. Автоклуб безнең районыбызда ул беренче автоклуб. Нимә ул дигәндә, ул әлбәттә үдирешле сәхнә дип ялай гына әйтергә була инде. Ул сәхнәлә, ул автомобильдә, йөк автомобилендә, фургон, bütün jihazlar булдырылган, ниндәй теләгән ергә барып, үзенең ошо кузов төтәтен асып, дур сәхнә булдырып, ниндәй баһалы сара үткәргән мөмкинлек биргән үдирешле клуб дип әйтәм. Һәм мәдәният милли проектында катнашып, район халкы өчен ошондай бүләк яһау саваплы эш һәм нисек тормышка ашты был башлангыч? Biz бұл milli мәдәният проектын беләйник, алдан ук заявкаларда биргәнник, һәм ниһаять үзебезнең сиратыбызды көтеп алдык, зур ихласлык менән, һәм әлбәттә федераль проект, бергә 23 елда әйткәннәрне, 24 елда һезнең район аласак дип, һәм моны без ниһаять аны көтеп алдык. Уны алыр өчен тик шул гариза кәрәгене һәм шул вакытта үзебезнең проектты һәм аның кәрәклеген безгә министерство алдында яклап сыгу кәрәгене. Без уны коллектив белән бергәләп эшләнек һәм ниһаять автоклуб бездә. Суммаһына килгәндә инде 11 миллион 200 ул автомобильдән. Тагын әйтеп үтәм, яңгыса бөтен jihazlar менән, яңгыса бөтен корылмалар менән үзендә үк тавыш көчәйтү корылмалары, үзендә үк яктылык корылмалары куелган. Әйтеп кенә үткәндә, Янсыра районында был бик урынлы һәм кәрәкле автоклуб. Чөнки авылдар, бәләкәй авылдар бар, авылда клублар булмаган бар, урындар. Шул авылдарга барып, халыктың күңелен күреп, шул вакытта һөйләшеп, кайтырга мөмкинлек биргән корылма булды. Унан тыш без изге юла бар инде, ел һайын яйгеһен ошайтып авылдарда асык һавала төрле саралар үткәрәйник. Бахатны без һайлайник, вакытлы урнаштырылган сәхнә, иле клубтың алды төтәгендә, тупагы, кергән ере, шундай урыннарда һайлайник. Хәзер менә безнең тагыла мөмкинлек зурайды. Тагыла безнең ел һайын һәрбер авыл биләмәһендә берәр сара үтә, халмыгы авылдашлар булһынмы, Шәрә байрам булһынмы, без унда тоже зур ихласлык менән катнашабыз һәм авыл хакимияте башлыклары эшләгән вакытлыса сәхнәләрдә без урманда, яланда, ошо һаванты үткәрү урында сараны үткәрәйник. Бу юлы инде хәзер менә безнең мөмкинлек бар автоклуб менән килеп туктарга ла шу сараны үткәрергә. Тагы әйтеп үткәм килә, мәдәният өлкәһендә алынган автоклуб булуга карамастан, без уны төрле юнәлештәрдә кулланырга уйлыйбыз. Шул вакытта без уны ниндәйдер кимәлдә мәгълүмат бирү сараһы итеп тә тагы әйтеп үтәм, ниндәй генә майданга барсак та, кайда гына куйсак та, без уны менән халыкты менән очрашып, һөйләшеп, шул вакытта аларга мәгълүмат җиткерү мөмкинлеге бар. Эш еңеләйде тиһәк тә хата булмас. Менә бит кешеләр клубка йөрмәй тиһәк, клуб хәзер үзегезгә ысын мәгънәһендә килә һәм ошо автоклуб кайһы авылдарда, авылдарга, концертларга сыгырга әзерләнә. Авылдар безнең, без уйлайбыз инде авылдарның барыгына ла йөрергә тиеш дип, бу автоклуб. Шул вакытта әйтеп үттем бит, бая клублар булмаган авылдар бар. Улар бәләкәй, конечно, но шуларга карамастан халыкка теге тигер карау дигән юнәлештә бар. Лупьян, Бужан, шундай бәләкәй авылдарда Тирәкле, Аю, бәләкәй авылдарда шундай ошо сараларда катнашырга мөмкинлек бирәсәк инде. Клуб мәдәни усактар турасында һөйләгәндә инде Янсыра улар нисек эшләп килә? Ысынлап та безнең авыл клублары эшләй. Ел әйләһенә эшләй, чөнки халыкты тартып торган, берләштергән елы урыннардан берсе булып тора бит инде бүгенге көндә. Һәрбер авылда тиерлек үзенең ансамбльләре бар, һәрбер авылда тиерлек үзләренең кәсепләре бар.
Олар онда кейсіз отыру бұғынны, балалар менен эшләү бұғынны шул эшләрде алып баралар инде. Әйтеп кенә үткәндә, без урында тормайбыз. Бүгенге көндә министерство Мәдәният министрлыгы нык ярдәм итә, үзенең ягыннан шул вакытта төрле программалар ярдәм итә. Көндә без авыл клубларының материал-техник базасын яңартабыз, ремонтлайбыз, капиталь ремонтлар үткәрәбез һәм башка эшләр эшләйбез. Ислапта мәдәни узаттарды ныгытуга төрле дәүләт федераль ярдәм каралган тегегез, шулай ук гранттар, субсидиялар да бүленә һәм ошо һезнең районда кайһыларында катнашыла? Тагыла бер тапкыр үземде Мәдәният министрлыгына башлап килә. Рәхмәт сүзләре белән, чөнки улар белән бик тыгыз бәйләнештәбез без. Улар иң тәүдә безнең әйтеп үтүебезчә милли проект, мәдәният, культура милли проекты итендә. Унда без бик ихлас катнашабыз, автоклуб алһак, унан тыш без реновация, капиталь ремонт алып барабыз Башкорт үргәне клубында 7 миллион сумлык. Унан тыш без катнашабыз бүгенге көндә урындагы инициативаларды яклау, хөкүмәт итеп әйтәбез, бүгенге көндә 3 клуб ошо юнәлештә үзенең ремонт эшләрен алып барачак. Шул вакытта безнең Бердәм Рәсәй партиясының бар бит инде гамәли эшләр дигән проекты, онда ла без катнашып, халык менән бергәләп, ошо катнашып, безнең эшләрне гайлап, инде юнәлешкә акчаны җибәрергә дип шул эшләрне алып барабыз инде. Әйтеп кенә үткәндә, менә быел без Мәдәният министрлыгыннан бергәләп 40 миллион сум акча алдык. Ислапта Янсура районы таланттарға бай тип әйтһәк тә без яңлышмаспыз. Иҗади төркемдәрегез, фольклор коллективларыгыз һуңгы гасырларда ниндәй уңышларга өлеште, шуның турында һөйләп җибәрегез әле. Мин һәр вакыт әйтәм инде, мактанып әйтәм, горурланып әйтәм, Янсура халкы эшкәлә, шул вакытта мәдәният өлкәсендә лә осталар, талантлылар инде. Әлбәттә, бая әйтүебезчә, һәр бер авылда үзенең бар бит инде ансамбльләре, группалары бар бит инде. Унан тыш безнең бик ихлас, зур һәйбәт эшләргә өлгәшә безнең район мәдәният йорты коллективы. Әйтеп кенә үткәндә, бушка түгелдер, безнең районга шундай зур яуаплылык өстәп, үткән елда гына без катнаштык Санкт-Петербургта республиканы күрһәттек, мәдәниятен һавантуйда катнашып. Белоруссияга барып кайттык, Минск каласында республиканы представлять итеп, һәм яңарак кына без Мәскәү һавантуйда катнашып, безнең республиканы яклап, сәгать җиһап кайттык. Бүгенге көндә лә Мәскәүдән килә безнең мәдәнияткә, юлларга кагылышлы сүзләр һәм хәбәрдар. Рәхмәт сүзләр әйткән килә инде. Унан тыш безнең бит инде ел һайын катнашып торалар төрле конкурстарда балалар да, олылар да дип әйткән инде. Ярау башкорт халык ансамбле бар безнең район мәдәният йортында, ул Ашкадар таңдары башкорт ярым башкаручылар республика конкурсында 2нче дәрәҗә диплом алды. Унан тыш бит өлкән яшьтәгеләрдә мин яратам мине тормыш, бүгенге республика шундай фестиваль бар бит инде. Унда гармончылар ансамбле безнең алды 1нче дәрәҗә дипломы. Акылташ балалар театры эшләп килә бүгенге көндә. Уның да һөҗүмчеләре күп һәм балалар театры республика фестивалендә Кыңгыраудар сәнгать йортында унда ла безнең улар 2нче урын алдылар. Байыктан Янсуралар Аллага шөкер төшмәйдәр. Шуңа күрә безнең һөҗүмчеләр бик күп. Шуңа бу юнәлештә дәвам итәсәк без, шулай итеп безнең мәдәният министрлыгыннан ыңгай караш булһа, ярдәм булһа, әлбәттә безнең киләсәгебез зур һәм яңадан яңа уңышларга өлгәшәсәкбез. Амин. Әйткәндәрегез килһен, Ислапта коллектив бай, уңыштар бар һәм тап ошо автоклуб һезнең хуҗалыкка эләккәне бик тә бушка булмаган. Һәм дә инде автоклубка без хәерле имен юллар теләбез һәм дә инде концертлар мән гөрләп, матур итеп, бәхетле яшәргә язган. Зур рәхмәт һезгә. Рәхмәт.